الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. في قنبرنا شخصي صفات لرا. أن نسله أول الله صلواته هم سلامه بن محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن خاشم بن عبد المناف بن قصاي بن كلاب ابن مرة، ابن كعب، ابن لوي، ابن غالب، ابن فخر، ابن مالك، ابن نادر، ابن كنان، ابن خزيمة ابن مدركة ابن الياس ابن مدر ابن نزار ابن معاد ابن عتنان عتنان ابراهيم في Корбан итеп китерелергә тиешле улы Исмәғил тоқымынан. Ғомумән, аның нәселе барлы кешеләр нәселләре арасыннан да иң яқшысы. Римлыларның патшасы Иракли, Әбу Суфянға әйткән сүзләрін бәйән еткән хадистә дә шулай деп әйтілі. Мен синнән аның нәселі турында сұрадым. Хәм син миңа, ол зұатлы нәсілден деп жауап қайтардың. Аңа кадәр килгән барлык пәйгамбәрләр дә затлы нәселдәндер. Пәйгамбәрнең Аллаһ тарафыннан сойлап алынуы. Аллаһның илшесе, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, булай дип әйтте. Шинлыкта Аллаһ Исмаил тукымыннан булган Кинан нәселен Шоннан соң Кинан нәселеннән Курайш кабиләсен. Курайшлардан исә Хашим нәселен, Хашим нәселендә мине сойлап алды